Олынмый калган аккорд. Бүгүнкү иртенин ничек кызуу өтө алса, шул тикле кызурак өтүп кетүүн тиледи Осия. Эш күнү уңышлы башланып, бирер файдалы хизмет башкара алсам иде дип борчулмады ул. Вакыт соңга калган кебек ашыксын һәм сәгать телләре бары кичке 4-не күрсәтсен. Быел 6-да укыган Гүзәл музыка мәктәбен тәмамлады. Әбисен үзенең чыгарылыш кичәсендә бик күрергә теләде ул. Беренчеләрдән булып җыр-моңга мәхәббәт тәрбияләгән кеше Осия әбисе бит. Кызы Әлфиянең берничә көнлек әйткән кибеткә барып кайту тәкъдименнән баш тарткан иде. Хәзер үкенә. Күрше подъездда яшәүче Ахирәти янына барып килсә, бәлки берәр нәрсә әмәли алырлар. Хәдишәне үзе бер кайчан ярдәменнән ташламады. Хушбуйлары арасыннан иң хуш ислесен сайлап алганда, вакытның ашуын күреп, Осия кызурак кыймылдый башлады. Мондый мөһим чарага соңга калырга ярыймыни инде? Бу тәрбияле кешеләр эше түгел. Җылы май киче күңелләрне иркәли. Шәһәрнең үзәк урамнарында халыкның күплеге табигый хәл. Тик алар да бүген Осияның шатлыгын бүлешеп бетерә алмас сыман. Гүзәлкәй. Оныгын бу ямьле кичәдә бер матур чәчәк бәйләме белән сөендерми булмас. Әнә, урам базар янында гына бер карчык купшы чәчкәләр сатып утыра. Кызыл ләлә чәчкәләре бигрәк күркәм күренә. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга фортепиано классының чыгарылыш сыйныф укучысы Галләмова Гүзәлнең концерт бүләге. Рөстәм Яхин репертуарыннан икән. Юк, ул кәефсезләнмәде. Оныгы сөендерде, баглаган зур өметләрен аклады. Әмма бу ки шундый таныш композиторның вальс экспромт әсәре бу. Әйе, балачагыннан Осиянең күңелендә калган иң тетрәндергеч, сызланулы кара тап иде бу вальс. 1962 елның 9 аена аяк баскан көннәр. Осиянең әтисе Әхмәт абыйлардан кайтып килә. Йөзе шат, җиңел атлый, кәефе яхшы ахры. Шулай гына була күрсен. Кызым инде уяндыңдамыни? Туган көнем белән сине акыллым. Әниең өйдәме? Әйдә кирәк әле, сөйләшәсе бар. Туган көнем турында онытканмын да икән бит. Осия кичәге ыгы-зыгы белән елга бер генә килә торган гомер бәйрәмендә оныткан. Кирәк бит, бармаклап санап көтеп аласы урында башка нәрсә турында уйла инде. Осия, кызым, инде күптәннән туган көнемә фортепиано бүләге итегез дип үтенә идем. Менә без әнием белән уйладык та синең теләгеңне үтәргә булдык. Әхмәт абыйларның туганнары сата икән. Акча хәлдә кулда тимәгән диярлек. Бу бик кыйммәтле, бик кадерле бүләк. Әле энеләрен сеңелләрендә үсәсе бар бит. Алар да кайчан да булса кызыга башларлар. Шуңа безгә рәхмәтле булып сүзебездә торырсың дип ышанам. Осияләр яшәгән җирдәрәк музыка мәктәбе бар иде. Тик ни кызганыч, фортепиано төркеменә укучылар алынып беткән. Теләгән укучыларга буш сәгатьләр калмаган. Икенче көзне көтәргә туры килер. Бу кышта китапханәдән алган дәреслекләрдән карап үзем ноталарны танырга өйрәнәм дә, икенче юлы килгәндә кабул итүче остазны шаккаттырам. Бу аралык аңа фәкать камилләшер өчен генә бирелгән. Вакытны бушка уздырырга ярамый. Кул кушырып утыра торган кызмыни ул. Үткән атнада гына Осия үз сыйныфы белән концерт кичәсенә барып кайткан иде. Биредә ул музыка дәресләрендә тәүге танышкан композитор Рөстәм Яхинның вальс экспромт әсәрен ишетеп, илһамланып кайтты. Ноталарның бер өлешен генә үзләштерә алды Осия. Калганын булдыра алмаячагын аңлап күңелсезләнде. Әлеге әсәрнең үтә дә катлаулы программа булуын кыз аңларга теләми иде. Читтән күзәткән кешегә Осияның тырышлыклары ниндидер ахмаклык булып күренер. Әнкәсе кызының уңышка ирешә алу белән килешми. Әткәсе киресенчә, аның ничек тырышканын күреп сөенә. Җәй җитүгә үк музыка мәктәбенә барып, беренчеләрдән булып укырга алынуын таләп итәчәк. Җәй җитте. Осияның гаиләсе өчен июнь айы хәерле булмады. Рәхимсез июнь аның яраткан әтисен алып китте. Осиягә нибары 10 яшь иде. Барда яхшы булыр, акыллым, сабыр бул. Теләген соңлап булса да чынга ашар. Уңыш синең белән гел янәшә йөрсен. Осиянең олы төрәген, өметле киләчәген, бәхетле тормышка ышанычын, үзен һәр чак үсендереп тәрбияләгән әткәсен җир куйнына салдылар. Бу вакыйгадан соң кызга карата әнкәсе бераз йомшара төшкән кебек тоелды. Ата белән кыз бигрәк якын мөнәсәбәттә иде шул. Вакыты белән кырыслык күрсәткән әни кеше кыз баланы яхшырак аңлый,
аның хәленә керергә тырыша башлады. Әнисе акча кирәк булу сәбәпле фортепианоны яхшы бәядән бер кешегә сатып җибәрде. Асиянең шелпәремә килгән хыялларына игътибар итүче булмады. Байтак еллар узды. Оныгын музыка мәктәбенә бирәсебез килә дигәч, әби кеше гүзәлне укырга йөртү эшләрен бик теләп үз өстенә алды. Башта алар автобуска утырып йөрделәр. Соңрак яңа фатирга күченгәч, ара якынайды. Әби оныкны җәяүләп кенә азатып куя иде. Озын тарихының азагы куанычлы. Күп елларга сузылган татлы хыял шыңга ашты. Җиһан тирән сулыш алды. 59 ел алынмый калган аккорд алынды.